Яшьлек килә сафларда. Барыгызны да бәйрәм белән, кайткан кунаклар, балалар, туганнар, менә матур итеп кенә чәчүләрне башкарып чыктылар бит инде. Шуннан соң матур итеп менә бәйрәмгә җыелдык. Бәйрәм итәбез, бик күп күңелле уеннар көтә. Сабантуйда матур гына итеп Сабантуйны инде үткәрергә язсын. Килгән барлык кунакларга бик зур рәхмәтлебез. Шушы Сабантуйны оештырылган кешеләргә, агрофирма җитәкчелегенә, матди яктан ярдәм иткән авылдашларыбызга бик зур рәхмәт. Алар инде безнең Вафин Ирек абый, Хайруллин Рафаэл абый, Сәгыйр абый, Маннанов Фәнис абый, Ханнанов Рәдиф абый, тагын безнең инде район депутатыбыз Марсель Габдрахманович менә бик нык ярдәм итә бөтен чараларда, авылга инде һәрвакыт ярдәмен тоеп яшибез. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Аннан соң ярдәм иткән авылдашларга, оештыруга ярдәм иткән комиссия членнарына барыгызга да бик, бик зур рәхмәт. Бары авылдашларга, кайткан дусларга, туганнарга матур тормышлар итеп, матур итеп үткәрик. Көн, хөрмәтле авылдашларыбыз, ерак җирләрдән якын итеп кайткан кунакларыбыз, хөрмәтле ветераннарыбыз, ниһаять, көтеп алган Сабан туе бәйрәме килеп тә җитте. Рөхсәт итегез сезне Азнакай муниципаль район башлыгы Шайдуллин Марсель Зөфәр улы исеменнән милли бәйрәмебез Сабан туе белән тәбрик итәргә. Сабан туе бәйрәме иң борынгы безнең милли йолаларыбызны саклаучы, гореф-гадәтләребезне берләштерүче, барлык халкыбызны берләштерүче олы бәйрәм. Сабан туе бәйрәмен иген кырларда эшләр тәмамлангач, сабан эшләре тәмамлангач бәйрәм иткәннәр. Бүген дә безнең хезмәтчәннәребез матур күрсәткечләр белән Сабан туе бәйрәмен каршылый. Районыбыз иген кырларында 100 меңнән артык гектарда иген культуралары чәчелде. Барлыгы авыл хуҗалыгында 33 меңнән баш артык эре мөгезле терлек исәпләнә. Менә шушы өлкәдә, авыл хуҗалыгында гомерләрен багышлаган хөрмәтле ветераннарыбызга, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренә олы тирән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бүген безнең шулай ук районыбызда олы бәйрәмнәрнең берсе юбилей елы. Районыбызга 90 ел булды. Әлеге уңайдан менә безнең ветераннарыбыз һәм хөрмәтле хезмәтчәннәребез сезгә тирән ихтирамыбызны җиткерәбез. Сез районыбызны республикада иң күркәм районнардан берсен итеп эшләдегез. Безнең Сабан туе бәйрәме бик күп илебезнең почмакларында, дөньяда матур итеп үткәрелә. Инде авырлыклар булуга карамастан, без инде менә шушылай берләшеп җыелдык. Шушы бәйрәмебез безнең бары тик матур мизгелләр генә безгә бүләк итсен иде. Исән-сау гына бәйрәм итеп, шатлык сөенечләр белән үткәрергә насыйп булсын. Безнең бүген шулай ук олы бәйрәм, Россия Федерациясе бәйрәме. Әлеге уңайдан да сезне барчагызны да шушы бәйрәм белән тәбрик итәбез. Сезгә ныклы сәламәтлек булсын. Гаиләләрегездә иминлек, балалар, туганнар сихәт булсын. Барыгыз да кадер-хөрмәттә яшәп, шатланып, шушы бәйрәмнәрне үткәреп, киләчәккә таба өмет белән яшәргә насыйп булсын. Чын күңелдән бәйрәм белән, хөрмәтле авылдашлар. Рәхмәт хатын авылыбыз башлыгы Марсель Шәфәгать улына тапшырырга. Авылыбызның ветераннары, авылыбызның өлкәннәре исеменнән чын күңелдән тәбрик итәм. Саулык, сихәтлек булсын. Барыбызга да бергә-бергә тагы күп еллар шушы бәйрәмне үткәрергә язсын. Менә хәтерләсәгез, узган ел бу бәйрәм була алмады. Җайсыз булды, шундый авырулар, шундый чирләр килеп чыгып. Узган ел бәйрәмебез булмый калды. Иншалла киләчәктә булыр. Бергә-бергә матур иттереп шушы бәйрәмнәрне үткәрергә язсын. Безне шулай ук шушы Сабантуй бәйрәме белән районның ветераннар советы рәисе Кәримов Миргасим Ильясович исеменнән дә чын күңелдән тәбрик итәм барыгызны да. Ул үзенең бик күп котлауларын, бик күп рәхмәтләрен әйтте, авылыбызның бик күп кешеләрен белә. Барыгызга да сихәтлек, саулык теләде. Амин, ирешсез барыгызга да. Аннан соң инде җәмәгать бу бәйрәмне онытмаска, яшьләр бу әби-бабайлардан, әти-әниләрдән калган бу зур бәйрәмне дәвам итсеннәр иде. Барыбызны бар бергә-бергә шушындый җыелып, җәйнең матур көннәрендә шушындый бәйрәмнәр үткәреп, үткәрергә язсын иде барыбызга да, барыгызга да ветераннар советы исеменнән, авылыбызның өлкәннәре исеменнән чын күңелдән рәхмәт килгәнегез өчен. Барыгызга да саулык, сихәтлек булсын, семьягызда иминлек булсын, семьягызда балаларыгызның, балаларыбызның кадер хөрмәтендә исән имин булып яшәргә язсын. Амин. 20 ел дәвамында Эконом колхозының сөтчелек фермасында мөдир булып эшли. Олы коллективта оста җитәкче, яхшы оештыручы булып, районыбызда алдынгы урыннар яулауда зур өлеш кертте. Хәзерге вакытта Татар Шуганы авыл җирлеге башкарма комитеты каршында ветераннар советы рәисе вазифаларын башкара. Кәефләрегез ничек? Яхшымы? Аның баһадирдай чыдамлыгы табигатькә каршы торырлык. Алсу таңнар чыклы иртәләрдә, чәчәк күмгән чыклы болында, бәйрәм итә бүген авыл халкы, хезмәт туе. Мәйданны балалар, яшьле балалар белән башлап җибәрәбез, балалар көрәше белән. Хөрмәтле яшьле бала. Йөгер! Менә шушы уенда катнашып булса да, киемегезне киеп булса да күрсәтегез инде үзегезне. Әйе, менә Наил дөрес әйтә. Матур итеп киенеп чыгарга көне булмады. Менә мәйданга чыгып, матур киемнәрне киеп, йөгерегез әле галош киеп. Менә шушы авыр вакытларда жәлләмичә, сәламәтлекләрегезне жәлләмичә шушы зур хезмәт куйдыгыз кырларда. Инде Алла бирсә, матур итеп уңышларын алырга насыйп булсын. Бергәләп сезне чын күңелдән менә шушы Сабан бәйрәме белән тәбрик итәбез. Һәм инде иң беренче гаиләләрегездә иминлек телибез. Сезнең оныкларыгыз, балаларыгыз бары тик куанычлар гына китерсен. Чын күңелдән бәйрәм белән, Мәгъсүм абый. Сезне котлыйбыз. Рәхмәт.